Йән төйәгем, моң бишегем минең, күнйәп буйы, сәңкем тәүәкән, һиндә рух ҡиблаһы тапҡан халҡың, саф йөрәкле, ҡыйыу, тәүәкәл. Башҡортостан Республикаһының президенты Мортаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимовтың тыуған ауылы Тәүәкәндең 2 исеме бар. Халыҡ араһында уны Сәңкем ауылы тип йөрөтәләр. Сәңкем Ҡыпсаҡ ырыуы халҡы йәшәгән был ауылда йыр-моңға, тапҡыр һүҙгә, эшһөйәрлеккә, тарихҡа ҙур ихтирам менән ҡарайҙар. Ауыл аша аҡҡан Күнйәп һыуы Наҡаҫ йылғаһына ҡоя. Наҡаҫ һыуы Оло Ийеккә барып ҡушыла. Сәңкем Тәүәкән ауылы Башҡортостандың 1-нсе президентын, бик күп йәмәғәт һәм дәүләт эшмәкәрҙәрен биргән бәрәкәтле йәнтөйәк. Башҡортостандың 1-нсе президенты Мортаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимовтың тыуған көне 75 йәшлек юбилейы уңайынан уның тыуған ауылы Сәңкем Тәүәкән халҡы ҡунаҡтар саҡырҙы. Күгәрсен районы, Көйөргәҙе, Мәләүез, Йылайыр, Ийәнсура тарафтарынан хужалыҡ етәкселәре, иң оҫта бейеү, йыр, ҡурай һәм фольклор ансамблдәре оло халыҡ байрамына йыйылды.
Қадірлі достар, хөрмәтле қонақтар. Бүгін бетелің менен қонақсыл Күгәрсен дилинде, Емле Тәуәкән ауылында ұсырашуымызға бик шатпыз. Кешегән иң ғазизе туған әсән, иң қадірлігі туған топырақ һәм атай нигеде, иң тәмлеге искән һауа, ә инде иң ямьлеге туған ерем. Ә инде безнең Күгәрсен районы үзенең ямьле табигате менән генә түгел, изге күңелле халкы, талантлы шәхестәре менән данлыклы. Емле төйәгебездән сыккан ялкынлы революционер Шәһид Құдайбердин, улы йөрәкле әдибебез, ил инәһе Зәйнәп Биишева, көчле рухлы, кыю ил башлыгы Муртаза Рәхимов күгәрсенләр өчен улы горурлык булып тора. Бында элек-электән бүтәрнең үткәненә, тарихына хаксыл караган, ата-бабаларының гореф-гадәтләрен, йолаларын изге хаклаган, уңган, ишияр, тырыш халык яшай. Бұл ердә 1917 елда революция һәм гражданлар сугышы осырында яшь Совет дәүләтенә хаклаучыларның каны коелган. Тәүге 5 еллык ударниклары һәм колхоз хәрәкәте оештыручыларның кире түгелгән. Җитәрләгән тәвәккәлләр үзләренең гомерләрен куркыныч астына куеп бөек ватан сугышы фронтында батырларса сугышкан. Хөрмәтле якташларыгыз яу кырында каһарманлык күрсәткән орден һәм медальләр белән бүләкләнгән. Менә улар: Гафаров Юлдашбай Абдулкасим улы, Каразбаев Исамиддин Каясиддин улы, Рәхимов Убайдулла Зөфәр улы, Абдрахимов Рахматулла Мөхәммәд Латиф улы, Абдрахимов Рахматулла Хабибкул улы, Яхин Әхмәт Кинҗагали улы, ул Мәскәүдә җиңү парадында катнаша һәм башкалар. Үкенечкә каршы 56 тәвәккәлле фашист илбасарлары белән аягыз көрәштә яу кырында һәлак була. Без якташларыбызның хезмәт батырлыгы алдында баш иябез. Улар авыр сугыш чорында тылда җиңүде якынайтып басуларда һәм фермаларда көн-төн тырышып эшләгән. Хуштан һуңгы елларда җимерелгән халык хуҗалыгын аякка бастыруда ең һызганып эшләгән әсәйләр һәм атайларыбызның күрсәткән батырлыгы онытылмас. Тәвәккәл авылның күп кенә кешеләре хугыш һәм хугыштан һуңгы елларда тырыш хезмәтләре өчен югары дәүләт наградаларына лаек булган. Танылган балсы Гафаров Толымгужа Ерес улы, уңган тракторист Миңлияров Юсуп Дәүләткал улы, Башкортстандың атказанган механизаторы, шул замандарда исеме тирә-якка киң билдәле булган трактор бригадасы бригадиры Мырдашев Исмәгыйль Шәяхмәт улы, тырыш тракторист Әлмөхәммәтов Талгат Султан улы, үз эшенең остаһы комбайнер Шәһәров Вахит Галимян улы, ана шундайлар исәмендә инә. Хуштан һуңгы елларда хуҗалыкты итәкләгән Рәхимов Убайдулла Зөфәр улы, Нафиков Миндияр Миңнегалим улы, Абдрахимов Рамазан Җумагужа улының хезмәт батырлыклары әлеге буын җитәкчеләре өчен югары патриотизм үлгеһе булып тора. Тәвәккәлдә туып үсеп, авылын танлап югары вазифа биләгән якташларыбыз да бик хисап. Менә улар: Баш автотранс яуаплыгы сикләнгән җәмгыяте Стәрлетамак йөк автотранспорты производство берекмәһе генераль директоры, Башкортстан Республика Дәүләт Йыелышы Курултайы депутаты Абдрахимов Вахит Рәхмәт улы, Өфе калаһы инвестиция төзелеш компанияһы муниципаль унитар предприятие директоры, Башкортстан Республикаһы Дәүләт Йыелышы Курултайы депутаты Абдрахимов Раиф Рамазан улы, Өфе Дәүләт нефть-техник университеты профессоры, Башкортстан Республикаһының атказанган химиги Абдрахимов Юнир Рахим улы, Комсомольский правда газетінің Башкортстан Республикасы буенча генераль директоры Рахимова Рәфә Гәрәйқызы, Башкортстандың атказан врачы, медицина фәннәре кандидаты Шәһәров Ишбулды Рәҗәп улы, Өфе нефтехим яуаплыгы сикләнгән хезмәтенең генераль директор урынбасары Абдрахимов Зөфәр Ниғмәт улы, билдәле бөтен район халкы кебек тәвәккәлләрдә ошо ердә туып үскән Башкортстан Республикасының Беренче президенты Рәхимов Муртаза Убайдулла улы белән хаклы рәвештә горурлана. Муртаза Убайдулла улы якташларының яшәешен яхшырту өчен бик күп эш башкарды һәм башкара. Уның ярдәме белән тәвәккәл дәүләт унитар авыл хуҗалыгы предприятие оештырылды һәм уңышлы үсешә.
Бында малчылыкта ла, игенчелектә ла киң алдынгы технология кулланыла. Авыл хуҗалыгы продукциясын эшкәртү эше яйга алынган. Заманча предприятиелар 7-60 кеше эшләй. Уларның күбеһе югары эш күрсәткечләрендә өлгәшә. Механизатор Абдрахимов Равил Закир улы, водитель Абдрахимов Нурмөхәммәд Мансур улы, машина белән һыйырһау операторы Шәһәрова Фируза Туш алганда Транспорт авыл советы буенча күп кенә социаль проблемалар хәл ителде. Тәвәккәл авылы административ көнкүреш комплексы остахана төзелде. Буларның барыһы ла авылда яшәргә лә, эшләргә лә була дигәнне аңлата. Күгәрсен янында тылып үткән бер егет Мортаза. Барлы нәрен багышлап халкына башкорт динен җитәкләй Мортаза. Мортаза агай, һиңә бүген бөтә дөнья карай. Кыенлыкка әйдә бирешемә, без шанабыз һиңә. Мортаза агай, һиңә бүген бөтә дөнья карай. Кыенлыкка әйдә бирешемә, без шанабыз һиңә. Авылда күгәрсен янында тылып үткән бер егет Мортаза. Еребезнең катышы кулында телебене калганы Мортаза. Мортаза агай, һиңә бүген бөтә дөнья карай. Кыенлыкка әйдә бирешмә, без шанабыз һиңә. Мортаза агай, һиңә бүген бөтә дөнья карай. Кыенлыкка әйдә бирешмә, без шанабыз һиңә. Мортаза агай, һиңә бүген бөтә дөнья карай. Кыенлыкка әйдә бирешмә, без шанабыз һиңә. Мортаза агай, һиңә бүген бөтә дөнья карай. Каналларны бергә үтәбез, киләсәк тә сәскәне итәрбез. Мортаза агай, һиңә бөтә Башкортстан карай. Кыенлыкка әйдә бирешмә, без шанабыз һиңә. Мортаза агай, һиңә бөтә Башкортстан карай. Каналларны бергә үтәбез, киләсәк тә сәскәне итәрбез. Атасының сикез шатлыктарга күмеп, дөньяга бер ир бала туа. Уга изге теләктәр теләп, зур өметтәр баглап, Мортаза дип исем кушалар. Атайыңдың гына улы булма, халкыңдың да улы булды халык мәкале. Бүген инде Мортаза Гобайдулла улы бөтә Башкортстаныбызның ил агаһы. Хәзер без безнең хөрмәтле якташыбыз, Башкортстан Республикасының Үзәк сайлау комиссиясе рәисе Рамил Гыниятулы Мәҗитовка тапшырабыз. Хөрмәтле байрамда катнашучылар, кадерле якташлар. Безнең ардаклы якташыбыз Башкортстан Республика Президенты Мортаза Гобайдулла Рәхимовның туган көне айканды иң ихлас, йөрәктән сыккан котларымды кабул итегез. Матур табигатьле күгәрсен дире, ысынлап та үзенә башка аерылып торган ардаклы шәхесләр үтергән. Араларында илебездә һәм республикабызда данга күмгән бик күп шәхесләр бар. Улар дәүләт һәм җәмәгать эшмәкәрләре, күренекле галимнәр, билдәле язучылар, артистлар, йырчылар һәм композиторлар. Ләкин күгәрсеннәрнең һәм Башкортстан халкының
ең зор ғұрурлығы президентіміз Мұртаза Ғұбайдоллаұлы Рахимов. Өз еліңдің, туған түбегіңдің өткеніне қарата ихтирамлы мөнәсәбәттің булмай тұрып, ышаныслы адымдар менән алға барып булмай. Улы иек якташлар оешмаһы азаларының кайһын гына карагызда был һүзләрне дөртләрдер, чөнки был мөхәббәт һәм ил дөртлеге уларның һәрберенең йөрәгенең түрендә. Здесь занималась Заря Худайбердина, здесь подрастал президент Муртаза дип язды якташыбыз Башкортстандың халык шагыйре Александр Филиппов. Саф улы иек елгаһы буйдарын төяп иткән эшчән һәм талантлы халык яшәгән был җир үз иленең ысын гражданины, патриоты һәм хуклангыч шәхесе Муртаза Ғұбайдолла улы Рахимовты үтергән. Башкортстан кешеләре уның ит китмәле егәрлеген белә. Муртаза Рахимов ысын дәүләт итәкчеләрендә булырга тиешле югары сыйфатларга ия икәнлеген күрһәтте. Был республика мәнфәгатьләренә тугрылык, даимилек һәм принципиальлек, айып акыл, кешеләрнең хәстәрләренә игътибарлылык һәм намыслылык, якташларның мөхәббәте һәм кешеләрнең ысын яратуы безнең барыбыз өчендә кадерле Муртаза Ғұбайдолла улына тагыла дәрт-дарман, сәламәтлек өстәһен. Республикабыз һәм Рәсәй халкы мәнфәгатьләрендә артыбан да уңышлы эшләргә дәртләндерһен. Һез бәйрәмгә шул тиклем матур итеп, күркәм итеп әзерләнгәнһегез, кайда гына барһак та мөхтәлиф, менә бит әле социаль объектларда булдык, шулай комплексларда булдык. Бу yerdə тәртип, бу yerdə матурлык, тазалык, мөхтәлиф һәм эш атмосфераһы. Һезгә алдагы көндәрдә шулай итеп матур итеп эшләргә президентыбызның туган yerенә лаеклы эшләр булып эшләргә, яшәргә насип булһын. Байрам менән. Ташлай күрмә туган нигедеңде, икегез дә шулай тинегез. Атай, әсәй, мин бит ташламаным, йөрәгемдә яшәй ул нигез. Йөрәгемә нигезләнгән нигез, шатлык йыры, һагыш йырдары. Йылдар үтә, маңлайдарга сыга туган нигезләрнең һырдары. Өмет өҙөп баштар иелгәндә, уй хистәрҙең йөкмәп тиң һеҙен, был донъяла тотоп ҡала бара мине ошо тыуған нигеҙем.